Чөнки әлеге җиңүне яулаучылар бу бәйрәмнең төп геройлары бүген бик аз калып бара. Тиздән соңгы ветеранда мәңгелеккә китеп барасын белү җиңү көненең никадәр кадерле икәнен тагын бер кат искәртә. Кадерле дуслар, безнең авылның сугыш ветераны Баулыда Каримов Халик абый исән әле, авылдашыбыз. Аңарга тагын да саулык, сәламәтлек телибез. Шушы бәйрәмдә бүтән елда килсә, без бик тә шат булыр идек. Баулыда ул парадларда катнаша, кызы тәрбиясендә тора. Ул 44-нче елны декабрендә сугышка алынган һәм 45-нче елга кадәр сугышта булган. Снарядлар ясауда катнашкан. Аннан соң 51-нче елны гына авылга кайткан, демобилизацияләнгән. Без аның белән гомер буе горурланабыз. Ул безнең авылның горурлыгы. Менә сирәк кенә ветераннар районда калсалар да, ул әле исән сау.